Илләр тыныч иде, күңелдә бүреләнгән иде өметләр. Зур тормышка аяк баскан мәлдә утка керде күпме егетләр. Китте алар төзәтергә теләп сугыш дигән каһәр ялгышны. Тау артыннан ут төкергән туплар бутарлады күпме язмышны. Китте алар, гөрләмәде туйлар, тумый калды күпме балалар. Мәңге уңалмаслык яра белән картайдылар инде аналар. Күз яшьләре күптән кипсәләр дә, йөрәкләрдән мәңге кан тамар. Солдат булып калган егетләрне хәтерлидер әле Кандагар. Күпме солдат гомерләрен бирде, үтәр өчен хәрби карарны. Пешавар һәм Саланг коридоры онытмыйдыр әле аларны. Хәтерлидер Әфган тауларында җимерелеп калган дуаллар. Солдатларның тиңсез батырлыгын искә алыйк бездә, туганнар.